Көнлек савым күрсәткечен 600 килограммга кадәр җиткерү һәм мәрмәр ит җитештерә башлау. Мамадыш районының Иске Шәбие авылында яшәүче фермер Газинур Шафигуллин әнә шундый план белән янып яши. Тырыш, хезмәт сөючән фермер белән без дә очрашып кайттык. Шафигуллинның терлек биналары Иске Шәбие авылына кергәндә юлның уң ягында кала. Малларны әлегә арендага алынган бинада асрыйлар. Биредә 60 баштан артык мөгезле эре терлек исәпләнә. Шуларның 40-ы савым сыеры. Фермерлык хуҗалыгы Газинур Шафигуллинның 2008 елда төзелгән. Районда кызыклы чаралар киткән бит фермерларга. Шунлыктан умартакны ташлап фермерлыкка аттындык. Үземне эшне бар нитәсе килде. Яхшы гына оешып киткән хуҗалыкка 2010 елга корылык аяк чала. Иген уңмагач терлек азыгы да кирәгенчә туплана алмый. Эшне яңадан башларга туры килә. Хәзерге көндә Шафигуллиннар гаиләсе 108 гектар җир эшкәртә. 2 тракторлары, 1 йөк машиналары бар. 2019 елда Шафигуллиннар крестьян фермер хуҗалыгы булып теркәләләр. Агростартап программасында катнашып, 3 миллион сумга якын дәүләт ярдәме алалар. Эшсез яту түгел бит инде. Өйдә ятсаң, эшсез кем нәрсә кепте. Менә Аллаһ шөкер 2 кызны укытам. Менә кешеләргә дә эш бирдек. Эшләр Аллаһ шөкер. Дарламыйлар. Акчасын төләп торабыз. Узган җәйдә торгызыла башлаган терлекләр турагы быел май аена әзер булыр дип көтәләр. Ул 40 баш савым сыерына исәпләнгән. Хәзер исә электр кертү, азык өстәле ясау кебек эшләр калып бара. Фермер сөт сезоны вакытында көненә 500 килограмм продукция җитештерә. Кышкы айларда бу сан 300-гә тигез. Шулпан Әмәри, Илнур Юнусов, Алмаз Камалеев, Татарстан яңалыклары, Мамадыш районы.